Элиза Галибова һәм Сибай филармония солисты Башкортстаннан атканына Гаитбаев. Мин һагынам сине. Мин һагынам атаңда анда, күренасам елдерин алдымда. Рәхмәт әйтәм һәр көн аема, яннарында һәр саатин булганда. Рәхмәт әйтәм һәр көн аема, яннарында һәр саатин булганда. Min ħagħnam, tidig il-ħagħnam, gil-juqnam yanında bulmahan. Min kırgamam, sikyeler yanında, min ħagħnam, sintimin yaradan. Min kırgamam, sikyeler yanında, min ħagħnam, sintimin yaradan. Mine hanahın kulun yeği, mine aşkın ahın. Mine bilen mine hanahın kulun yeği, mine aşkın ahın. Mine bilen mine hanahın kulun yeği, mine aşkın ahın. Республика халыкара конкурстары лауреаты Элиза Галимова, Башкортстан аткарган артисты Гаяз Гаитбаев.